Bugün 24 iyul günü Şau şeşekli jay ayında 35 yıl elek bir-birisine ömürlükке birge bulurga vegdeler, hürmetli milletteşlerimiz Fagil hem Zülfiye Valiyulluqlarda birgen bulganlar. Yüz vegdelerine tuğrılıklı kalıp, onlar merjen toylarını karşılıyorlar. Şul oңайdan balaları, kızları Azaliya, kiyevleri İlnar, ınıkları Niyaz hem Sabina, уллары Фаил, киленнәре Альбина, ыныклары Милана һәм Ясмина аларны ихлас котлап, җылы теләкләрен йыллыйлар. Уллы, кызлы, иң газиз булган әтиебез һәм әниебез, сезгә Хак Тәгалә олы бәхет бүләк иткән. Ул да булса парлы, мәхәббәтле гомер. Без бүген инде әкрен генә үзебездә олыгайып, бик күп әйберләрне аңлый башладык. Гаиләдә һәр вакыт кояш кына яктыртып тормый, авырлыклары аның болытын чыгарып, яңгырын да яудыра дигәндәй. Әмма ни кадәр генә бураннар дуласа да, гомердә дә әти белән әнинең безнең алда орышканнары, үпкәләшкәннәре булмады. Шуңа да без бер-береңне ярату, димәк хөрмәтләү, димәк аңлау дип үстек. Әтиебез гомер буе бар саулыгын куеп гаиләсе өчен эшли. Әниебез әтиебезнең терәге һәм кирәге булып гаилә ушагын саклый. Шундый булырга да тиештер инде ул безнеңчә матур гаилә. Сәй тулы табын артында җыелышабыз да, әткәй үзенең төпле сүзләрен безгә сөйли. Шәй артында аны яратып тыңлыйбыз. Әнкәйнең киңәшләрен дә без алтыннан санап, икесен олы, изге кешеләребез буларак бик яратып яшибез. Без үсеп җитеп, өйгә кунакка гына кайтырга мәҗбүрбез. Әмма без беләбез, нинди генә авырлыклар, кыенлыклар юлыбызда очрамасын. Өйгә шалтыратсак, ике фәрештәбез бергә сөйләшеп, киңәш кылып, төн эчендә килеп җитеп, бар сорауларны да шишәчәкләр. Шуңа без бәхетле дә. Безнең ике биек таудай олы фәрештәләребез бар, алтыннарыбыз. Ихластан котлыйбыз сезне матур туй көнегез белән. Бар кылган игелекләрегез өчен олы рәхмәтләр укыйбыз. Гомер буе сезнең алда бурычлы булып калырбыз. Һәм киләчәктә йөзегезгә кызыллык китермичә, тик шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Әти-әни, язмыш сукмаклары сезне очраштырган, бер-берегез белән таныштырган, ике йөрәк берсе-берсен тапкан, саф сөюләр сезне кавыштырган. Ушак кабыздыгыз, гомер көзе, күңелегездән читкә китмәсен. Мәңге сүнми торган сөю хисе сезне бер үк ташлап китмәсен. Тормыш куйган сынауларга яшисез бирешмичә, бер-берегезне хөрмәт итеп, олылап тиешенчә. Бер-берегезгә ныклы терәк булып, 35 ел бергә яшисез. Яшәү дәверегездә ялгыш та сез авыр сүзләр белән дәшмисез. Үсеп килә сезнең дәвам булып, гомер биргән оныкларыгыз. Тәбрик итәр өчен мәрҗән туйыгызга җыелганнар алар, карагыз. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, әти-әни сезнең хөрмәткә аз булыр күк олы рәхмәт хисе тулып таша безнең йөрәктән. Котлы булсын мәрҗән туйларыгыз, саулыкларның сезгә кырышы, гел шатлыклар бүләк итеп яшәү балаларыгызның изге бурычы. Игелегебезне күреп яшәгез гел, сезгә насыйп иткән гомердә, язсын әле картлык көнегездә оныкларның бәхетен күрергә. Язмыш дигән нәрсә гаҗәп кызык, очраштыра насыйп ярларны. 35 еллар үткәч, кем сагынмас гашыйк булган тәүге язларны. Тик шулай да, сез һаман да япь-яшь, әйтерсең лә никах туйыгыз, карашыгыз назлы игътибарлы, гүзәллектә генә уйыгыз. Туй бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә булган изге теләкләрне җырга кушып бүләк итәбез. Хөрмәтле Валиулловлар гаиләсе, туй көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Тәләрендә әти-әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баламы дип янганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми.
barday sayraşıp üstek ömür kiyeni tegizide şaypalmadı parşinekler bir yıldan bir adımdan otlauğa ikigizide Mildüreme şilekler elli par yürekleri etti yanında nibar en yanında etti İyi gezeliklerin şularının kazalıkların şularının bilsin Huday Jelleni İyi gezeliklerin şularının kazalıkların şularının bilsin Huday Jelleni Yaşamadı gizide bitsiz 58 düşün İndi yaşasa geziydi Oşurgan kuşları kızının Tuyup iktibar küşün Mildüreme şilekleri 50 par yürekleri Etti yanında nibar en yanında etti İyi gezeleklerin şularının Kazalıkların şularının Birsini Huday Jelleni İyi gezeleklerin şularının Kazalıkların şularının Birsini Huday Jelleni Tügelemesinin parşilekleri tügelegen tuğup bulmaz Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şokta kibik biz жылып bulmaz Mildüreme şilekleri 50 par yürekleri etti yanında nibar en yanında etti İyi gezeleklerin şularının kazalıkların şularının birsini Huday Jelleni İyi gezeleklerin şularının kazalıkların şularının birsini Huday Jelleni birsini Huday Jelleni birsini Huday Jelleni